Благодарности правительству, лично Ярославу Владимировичу за такой теплый прием, потому что мы как только прибыли в Ижевск, разницы для нас не было, мы чувствуем себя как дома, нас очень дружественно встретили, показали объекты, мы пообщались с татарами, которые живут на территории Ижевска, в Удмуртии, на самом деле посмотрели объекты, и вот сейчас на совещании на уровне двух правительств, абсолютно обсудив, выслушав, на самом деле принято решение. Они долгосрочные, надо прекрасно понимать, что во многих случаях требуют и экспертизы, проектной документации, экспертизы, потом включение плана финансирования. Но самое главное, всегда здесь присутствовало понимание и поддержка. Это последние 20-30 лет. Но вот сегодня особенно мы чувствуем, когда уже руководство республики особенно трепетно относится к каждому, кто живет на этой территории и хочет быть полезным и создать комфортные условия для проживания и созидания. Вот это, конечно, очень сильно нас радует. И наши руководители автономии татары, которые здесь проживают, всегда работали с властью, всегда работали на благо развития территории. И самое главное, договорились, что вот те традиции, которые есть, мы и впредь будем продолжать, что и радует. С другой стороны, мы две дружеские соседские республики. Есть у нас что брать пример и от Республики Удмуртии. Мы наблюдаем, мы слушаем, мы видим, мы приезжаем, мы смотрим. Поэтому зона для нашего изучения и принятия передового опыта, то, что здесь делается населением, то, что делается руководством, для нас тоже здесь задача очень серьезная. Икенче караганда әйтәсем килә, менә безнең халыктан да дөнья буенча 8 миллион татарлар сибелеп яшиләр һәм аларның күбесе инде Рәсәйдә тора, Татарстанда, ләкин Удмуртиядә, Ижауда безнең 100 меңләп татарлар торалар. Ул тарихтан инде күптән аларында торалар, аларның бүген туган әтиләре, балалары, аныклары, алар төп халык инде шуңа күрә аларның монда булгачтан мәчеткә дә барасы килә, үзләренең зиратларында ятасы да килә, балалар бакчасында, мәктәпләрдә, мәдәният сарайларында кирәк. Менә шушыны сорауны тагын бергәләп уртага сөйләшү өчен хөкүмәт ягыннан, безнең автономия җитәкчеләре ягыннан без монда зур делегация белән килдек. Халыктан да мәктәпләрне карап, үзебезнең мәдәниятларын карап, беренчедән әйтәсем килә, хөкүмәт һәм мондагы җитәкчеләр татарларга ярдәмне күрсәтәләр. Без татарлар дигәндә алар монда туган бит, алар монда торалар, алар монда яшиләр, шуңа күрә алар төп халык, шуңа күрә менә шуның өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Һәм менә бу сөйләшү вакытында, әңгәмә вакытында без алдагы планнар турында сөйләштек. Әйтәсем килә, аларның кайберләрен бүген үтәргә була, күбесе аларның алгага инде, чөнки монда проект кирәк, экспертиза кирәк, бюджет ягына планнарга кертергә кирәк. Иң зурысы җитәкчеләр ягыннан аңлау бар. Татар халкы якта да эшчән булды, һәр вакытта да үз халкы дип яшәде һәм властька таянып эшләде. Алла бирсә, менә шу эшләрне алда да бергә үтәрбез дип һәм халкыбызны бәхетле дип ясарбыз дип өметләнеп Казанга кайтып китәбез. Казан берсе. Казан сезгә беренчедән зур сәлам әйтә. Бездә дә Кореяга шул вакытта әйтәсем килә, барыбыз да хәзер менә сайлауларга әзерләнәбез. Алда чемпионат булачак футбол буенча, шуңа күрә Казан үзенчә гүзәл, үзенчә матур һәм сезне барыбызны да бөтен татарларның баш каласына кунакка чакырам.